هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله سبحانه وتعالى أجبو جمغا كنن بركة جملة بزغا إيرشتر سايدة قلغان إزغا عمللربزني قرآن بلا سنة توغرا كيلغان عمللربزني قبوللردен элеп бәндәчелек белән иман зәгыйфлеге белән кылган хаталарыбызны, гөнаһларыбызны Гафурур Рахим сыйфаты белән истигъфар гафу әйләсә иде. Амин. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне бөтенебезне дә бер тигез яратмаган. Аны һәр вакыт әйтәбез һәм беләбез дә. Әгәр дә бөтен кешеләр бер тигез булса иде, дөньяның яшәүнең рәхәте дә бетер иде, кызыгы да бетер иде. Һәрберебез төрле булырга тиеш, төрле төстә, төрле телдә, төрле хылыклы кешеләр. Вәлә нәбләәннәкум. Без сезне сынар өчен яраттык бу дөньяда. Һәрбер кеше төрле. Берсе усал, берсе йомшак, берсе шибәр, берсе ямсыз, берсе сәламәт, берсе ширле, берсе карт, берсе яшь. Һәрберсе кирәк безнең тормышыбызда. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля яшьләрне, мәсәлән, картлар белән, ширле кеше, сәламәт кешеләрне ширле кешеләр белән, шибәр кешеләрне ямсыз кешеләр белән, өйләнгән, кияүдә булган кешеләрне аерылган кешеләр белән сыный. Шуннан карар өчен һәр нәрсә чагыштыру белән билгеле була. Карыйсың, менә бу кеше шундый бит, миндә Аллаһка шөкер ул юк дип, Аллаһка шөкер кыла һәм сәламәтлекнең, гаиләдә булуның һәм башка әйберләрнең кадерен белә башлый. Әгәр дә кеше булган вакытта кадерен белмәсә, ул аны югалта торган була. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда әйтә: "Ва алейкум анфусакум." Үзегезгә бүләк бирелгән Аллаһ тарафыннан иманны саклау үз өстегездә. Саклыйсы икән саклана, һәм Аллаһ ярдәм итә, сакламыйсы икән ул югалырга мөмкин, чыгып китәргә мөмкин, һәм кеше ахырда кафир булып калырга мөмкин. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Килер шундый заманнар, шундый вакытлар, кашан кеше кич белән мусульман булып ята, иртә белән кафир булып уяна. Кафир кеше кич белән йокларга ята, кафир булып, иртә белән мусульман булып уяна. Яисә киресенчә, иртә белән син мусульман булып йөрисең, кичкә син кафир буласың. Кафир кеше иртә белән кафир булып йөри, кичкә мусульман була. Шуңа күрә дуадан бер-берегезне калдырмагыз. Ва алейкум бид-дуа я ибадаллаһ." Умар ибн Хаттаб әйтә иде: "Эй Аллаһ куллары, дуада булыгыз. Үзегез өчен, башкалар өчен дуа кылып торыгыз. Чөнки дуада хәйр бар. Дуа ул иң куәтле әйбер. Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ад-дуа силахул муъмин." Дуа муъминнең коралы. Җир шарында бер коралда, бер бомбада, ядерный бомбаларда чагыштырып булмый, илля мәгәр аннан да көчлерәк әйбер бар ул дуа. Чөнки дуа туп-туры илемтәгә керәсен син. Галәмнәрне, күкләрне һәм җир белән күк арасында булган һәрбер әйберне, күргән һәм күренмәгән, белә торган һәм белми торган, ишетелгән һәм ишетелмәгән, сизә торган һәм сизелми торган әйберләрне, бөтен кешеләрне, җиннәрне, фәрештәләрне, бүҗәкләрне, бөтен әйберне юктан бар итүче Аллаһ Тәгалә белән илемтәгә керәсен. Әгәр дә син Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән илемтәгә керә торган булсаң, ул вакытта бөтен проблемалар, bütün мәшәкатьләр юкка чыгачак. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне юктан бар итте. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә биргән сынауларны, bütün мәшәкатьләрне ул бирә. Һәм алардан ничек котылырга Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе генә белә. Бүгенге көндә кызганычка каршы күптән түгел генә теге атнада бер стәлдә очраштык бер юрист белән. Бер юрист һәм ул әйтә: "Хәзрәт, беләсезме? Бик зур проблема бар бит. Бик зур проблема бар мусульманнар арасында." Мин әйтәм: "Нәрсә булды?" "Бик күп аерылулар, бик күп разводлар барлыкка килә ди. Арып беттем ди. Көндә аерылалар. Берсе тигеләй, икенчесе өченче төрле. Берсе ике баласын ташлап китә, ике балалы хатынга өйләнеп куя. Үзенең балаларын карамый, икенче кешеләрнең баласын карый. Бу нәрсә була инде? Ир хатынга каршы, хатын иргә каршы талашалар. Улеш бу бит инде җаһилләр арасында булса инде бер хәл. Бу бит мусульманнар арасында бөтенесе дә. Шунсы кызганыч, ул үзе дә мусульман, әлхәмдүлилләh. Менә шуңа күрә җәмәгать, бүгенге көндә Аллаһ Субханаһу ва Тааля
безгә әманәт биргән хатыннарыбызны һәм безнең балаларыбызны. Һәм алар белән яшәү, аларны саклау һәрбер өстебездә фарыз булып тора, тиешле булып тора. Әгәр дә бүгенге көндә берәр әйбернең кадерен белмәсәк, аны югалта торган булабыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәала аны яңадан бүтән бирмәскә мөмкин. Бәхет бит ул гомер буе дәвам итми. Гомер кашандыр бетәчәк. Бәхет тә шулай. Бүген бар, иртәгә мөмкин бетергә. Шуның өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәала хутбаның башында әйттем. Һәр нәрсәнең чагырышмасы, күзгүсе бар. Бәхетсез булган кешеләргә кара һәм үзеңне бәхетле булып хис ит. Кемнең хатыны юк, илән, кемнең ире юк, кияүгә чыксын, кемнең балалары юк, балалар тудырып, бәхетле булсыннар һәм булган әйберне кадерләсеннәр. Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтә: "Ла ин шакартум ла азиданнакум." Әгәр дә булган малларыгызга, булган халәтегезгә шөкер кылып яшәсәгез, Аллаһ Тәала әйтә: "Без сезгә арттырырбыз аны. Саклап та калырбыз һәм арттырырбыз да сезгә." "Ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид." Әгәр дә рәхмәтле булмасагыз, шөкер кылмасагыз, ул сезгә киресенчә газап булып кайтачак. Аллаһның нигъмәтләре, Аллаһның сезгә биргән рәхмәте киресенчә газап булып кайта, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәала. Шуңа күрә һәр нәрсәнең кадерен белеп яшәргә кирәк. Һәр нәрсәнең кадерен белеп яшәргә кирәк. Әлбәттә, без әйтәбез, никах уку иң җиңел эш шул. 15 секунд, 10-15 секунд никах кылына. Дога кылдың да, бәхет теләдең дә, иҗаб ва кабул, 2 шаһид, вали һәм мәһр кылынды, бетте, хатыныңны алып киттең. Ләкин авыры башлана иләнгәннән соң, кияүгә чыкканнан соң һәрбер кешенең төрле хылкы булырга мөмкин. Берсе усал, берсе йомшак, берсе тәкәббер. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәала Qur'анда әйтә: "Фа амма ман хафа мақама раббихи ва наһа ан-нафса анил һава, фа иннал джанната хиял маъва." Кемдә кем Аллаһ каршында басып торуын күз алдында тотса, Аллаһтан куркып яшәсә, һәм үзенең нәфсенә хуҗа булса, ягъни кичерә алмаган вакытта кичерә алсын, сабырсыз булган вакытта сабырлы булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер адәм баласына 3 тапкыр килеп, "Минем ачуым килә бит, нервларым шыдамый" диде. Бер кешегә дигәч, Пәйгамбәрбез 3 тапкыр аңа әйтте: "Ла тагдаб, ла тагдаб, ла тагдаб." Ачуыңны чыгарма, ачуыңны чыгарма, ачуыңны чыгарма. 3нче тапкырда килгәч, "Минем ачуым барбыр чыга" диде. Пәйгамбәрбез ул вакытта әйтте: "Ла тагдаб ва лакал джанна." Сабырлы бул, ул вакытта сиңа җәннәт була диде. Чөнки җәннәткә керү җәмәгать җиңел эш түгел. Акчага сатып алып булмый аны. Җәннәт Аллаһның малы. Аллаһның малында бәя юк. Әгәр дә сиңа, кардәш, бүгенге көндә Аллаһ Тәала хатын биргән икән, кара аны, кадерен белеп яшә, иманлы булсын, тауфиклы булсын, үзең аңа үрнәк булып яшә. Әгәр дә хатынның ире бар икән, иренең авызына карап, аны яратып, хөрмәт итеп яшәсен, итәгать итеп. Әлбәттә, хатын кыз өстендә бер генә фарыз. Ире йокласы килгән вакытта, якынлык кыласы килсә, хатын кыз аңа юк дип, "Минем вакытым юк" дип әйтергә хакы юк. Бүтән вакытта хатын тарафыннан киреңне жуа, аяк киемене жуа, сөртә, ашарга пешерә, ул аның өстендә фарыз түгел, ул үз ихтиярында кала. Тели икән пешерә, теләми икән пешерми, һәм син аны мәҗбүр итә алмыйсың. Мәҗбүр итә алмыйсың, чөнки ул аның хакы түгел. Ләкин сиңа каршы килергә тиеш түгел, әгәр дә син аны йокларга чакырсан, якынлык, җимах кылырга чакырсан, шул вакытта гына хатын өстендә ул фарыз булып тора. Шуңа күрә җәмәгать, хатыннарыбыз төрле. Хатыннарыбыз төрле бар. Усал да бар, тәкәббер дә бар, төрле яктан бар. Ләкин безгә ирләргә Аллаһ Субханаһу ва Тәала сабырлык бирсен. Әйе, бар шундый хатыннар, шидап булмый, бетте, сабырлык җитми, бетте. Ярар, әлхәмдүлиллаһ, хәерлесе белән аерыласың. Ләкин икенчесе нинди булыр микән? Ансын без белмибез. Аллаһ Субханаһу ва Тәала көннәрнең бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хатынга әйтте: "Телисеңме, мин сине хатынлыкка алам, минем икенче хатын булырсың" дип. Ул әйтте: "Минем холкым бик бозык" диде. "Мин бик көннәшә торган хатын" диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде?
Мин Аллаһка дуга кылырмын, ул сине үзгәртер. Шуннан да җәмәгать, дугадан да хәерлерәк әйбер юк. Дугадан да көчлерәк, хәерлерәк өстен әйбер юк. Ад-дуа хува ал-ибада. Дуга ул гыйбадат. Дуга ул гыйбадат. Дуга күп әйберне үзгәртә. Дуга хәтта ки тaqdirni да үзгәртергә мөмкин диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Ләкин үзгәртә дигән сүз Алла субхану ва тааля синең язмышыңда, тaqdirеңдә шундый ниндидер бер вакыйга булырга тиеш булса, ләкин Аллаһ тааля сиңа шул ук вакытта бу кайгыга, бу тaqdirгә дуга кылып, Раббым Аллаһ, моны үзгәрт, икенче якка бур, менә шулай булсын дип, сиңа дуга кылырга да тaqdir кылган, һәм шул тaqdirне менә шулай үзгәртә Алла субхану ва тааля. Чөнки Аллаһның кулында һәрбер әйбер, Аллаһның кулында. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә үрнәк булып яшәгән. Син уйлыйсың, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәллямның хатыны, яисә хатыннары каршы килмәгәнме Пәйгамбәрбезгә? Килгән. Хәтта Айша анабыз Пәйгамбәрбезгә кычкырган. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямгә дә кычкырган. Ул бит әйтмәгән, бар кит моннан, ышкын моннан дип. Юк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям аны сабыр иткән. Чөнки аны яраткан. Әгәр дә безнең йөрәкләребездә җәмәгать, мәхәббәт дигән әйбер бар. Ә мәхәббәт бар дөньяви, һәм мәхәббәт бар Аллаһ өчен. Дөньяви мәхәббәт ул бүген бар, иртәгә юк. Ә Аллаһ өчен мәхәббәт ул үлгәнчә хәтле булачак. Үлгәнчә хәтле булачак. Әгәр Аллаһ өчен ярата алсаң, син бәхетле буласың. Аллаһ өчен яратмасаң, матурлык өчен генә яратсаң, байлык өчен генә яратсаң, һәм башкалар дөнья белән бәйле булган әйбер белән яратсаң, алар бүген бар, иртәгә юк, һәм син аерыласың. Шуңа күрә Аллаһ өчен ярат. Иреңне дә, хатыныңны да, балаларыгызны да матур яшәгез. Аерылырга ашыкмагыз. Төрле яктан карарга тырышыгыз. Гаиләне саклап калырга тырышыгыз. Аерылулар ул бик начар әйбер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, талак хәләл булса да Аллаһның ачуын чыгара. Талак хәләл булса да Аллаһның ачуын чыгара. Аллаһ яратмый талакны. Ләкин әгәр дә инде талак белән туктап булмый икән, сүз белән дуслашып, бергәләп яшәп булмый икән, ул вакытта аерыласың. Аерыласың һәм үзеңә хәерле хатын сорыйсың, дуга кылып. Раббым Аллаһ хәерле хатын бир. Хәерле хатын бир. Ләкин дуга без кылмыйбыз бүгенге көндә, әйбит. Күбебез хатыннарыбыз белән яшибез. Иң зур хата безнең бүгенге көндә нинди? Никахтан соң без суннат Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва сәллямның суннатын үтәмәдек. Хатыныбызның маңгайына кул куеп, Раббым Аллаһ, миңа бу хатынның хәерен бир. Һәм нинди хәер белән яратылган булса, шуның хәерен, хатынның хәерен, һәм ни өчен яратылган булса, шул хәерне миңа бир. Һәм синнән сыгынамын бу хатыннан, һәм аның явызлыгыннан, әгәр ул явызлык булса. Менә шулай дуга кылып, адәм баласы Аллаһтан хәерлесен сорарга тиеш. Раббым Аллаһ сезгә дә, безгә дә хәерлесен бирсен, сабырлык бирсен. Чөнки сабырлыксыз яшәп булмый. Ас-сабру дия, Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, сабырлык ул нур, яктылык. Ул синең караңгы көнне яктыртып җибәрә. Караңгы юлыңны яктыртып җибәрә, һәм барган юлны син күреп торасың. Шуңа күрә Раббым Аллаһ җөмләбезгә, әүвәл үземә сорыйм, һәм сезгә дә җәмәгать, сабырлык бирсен Раббым Аллаһ. Әлбәттә, бер көндә үзгәреп булмый, шик тә юк. Ирне дә үзгәртеп булмый, хатынны да үзгәртеп булмый. Кайбер кешеләр бар, 20, 30, 50, 60 ел бергә яшиләр. Ләкин барыбер төрле хәлләр булды, талаштылар да, кулда күтәрештеләр. Зина да кылдылар, ләкин бергә яшиләр, бер-берсен гафу итә алып, бер-берсен сабыр итеп. Әлбәттә, ул авыр. Ләкин әйтәбез бит, Аллаһ ризалыгы өчен булган мәхәббәт ул бер кашан да бетми. Раббым Аллаһ сезгә дә, безгә дә шул мәхәббәтне бирсен. Бер-беребезне хөрмәт итеп, Аллаһ ризалыгы өчен бер-беребезне яратып яшәргә Раббым Аллаһ тәүфигын бирсә иде. Амин.